Хәерле көн, коллегалар! Добрый день, коллеги! Сегодня в пресс-центре Татар-Информ мы проводим пресс-конференцию, посвященную проекту «Культурное наследие воспитания подрастающего поколения из века в век». Үсеп килүче буынны тәрбияләүдә мәдәни мирас гасырдан гасырга. Наши спикеры. Ильдар Ирекович Гильмутдинов, депутат Государственной Думы, председатель Совета Федеральной автономии татар, и Шарапова Миләүшә Рафхатовна, руководитель аппарата Федеральной автономии татар. Без пресс-конференциябезне ике телдә алып барырбыз. Әгәр дә сезгә кирәк булса, шул бер үк сорауларга спикерлар татарча да, русча да җавап бирерләр. Сезгә дә уңайлы булыр. Һәм безне караучы, онлайн-трансляцияне караучы журналистларга да уңайлы булыр. Бездә онлайн-трансляция бара, шуңа күрә зинһар өчен телефоннарыгызны сүндереп куйсагыз иде. И первый вопрос. Расскажите, пожалуйста, как родилась идея этого проекта, что это за проект? Шушы проектның үзенчәлекләре хакында, Илдар Ирекович, рәхим Бик зур итегез. Рәхмәт, хәерле көн, добрый день. Ну, вы знаете, что наша Федеральная культурная автономия татар, которая, в принципе, взаимодействует с такими же организациями национальной культурной автономии татар за пределами Республики Татарстан. Еще раз хочу напомнить, что мы на сегодняшний день объединяем 34 организации, где имеется вот такая форма самоорганизации, скажем так, наших татар. Из них 31 это региональным статусом и 3 организации у нас местных. Мы ожидаем в ближайшее время еще где-то 4, по-моему, да, еще 4 организации в ближайшее вот время на нашем очередном заседании совета, который мы планируем провести, ну, дадут свои документы о вхождении в Федеральную национальную культурную автономию. То есть мы потихоньку вот в таком идем, расширяемся. Конечно, наша одна из главных задач для того, чтобы сохранить нашу традицию, культуру, язык, вот эти три главных направления, над которыми мы работаем совместно, наша нужна им поддержка, помощь, и мы периодически, вот, считая, что нужно им оказывать и организационную, и финансовую, но в том числе и материальную поддержку, и поддержку, связанную вот с популяризацией наших традиций, культур, популяризацией нашего образования, популяризацией наших знаменитых поэтов, писателей, вообще популяризация традиций татар, разные проекты. Я уже неоднократно их здесь презентацию проводили. И это Куян күчтәнәче, это вот последний наш вариант, и кукольный мини-театр, который мы раздали всем нашим регионам. Ну вот очередной наш проект. Вот, мы же много ездим, я в том числе в первую очередь, видим, что в наших школах, татарских школах, где есть татарским обучением, их могу сказать, только вот в этих 34 регионах у нас 1189 общеобразовательных организаций, где есть обучение на татарском языке на начальных классах, где-то там в виде воскресных групп, где-то, значит, еще курсов. И когда заходишь в класс школы, видишь, что практически вот такой методически наглядных материалов совершенно недостаточно. Поэтому вот мы придумали такой проект, вы его, наверное, имели возможность посмотреть. Это, во-первых, наши писатели, портреты писателей вот можем показать. Здесь портреты наших и знаменитых композиторов, начиная там современными писателями, современными композиторами и, конечно, это история нашего татарского народа. И часть репродукции — это вот быт, татарский быт. Здесь еще из татарской национальной одежды, с тем, чтобы можно было их и в самих школах повесить, скажем так, чтобы было наглядно видно, и использовать учителям татарского языка в проведении своих уроков. В том числе вот по каждому писателю есть специальная брошюра, где представлен ихний, скажем так, Жизненный путь. Да, жизненный путь, то есть для того, чтобы использовать. Считаем, что и это сделано где-то около 1000 экземпляров. такой, скажем так, пилотный проект. Пилотный проект, мы раздадим их нашим вот этим, через наши региональные национальные культурные автономии в школы, учителям, для того, чтобы они могли использовать вот в своей работе. Бу татарча да әйтимме? Әйе, бу проект безнең менә инде читтә яшәгән татарларыбызга ярдәм итү күзлегеннән чыгып эшләнгән. Безнең 34 оешма, оешмабыз бар, без берләштерәбез. Шуның 31 региональ оешма, өчесе җирле оешмалар. Әле якын киләчәктә тагын берничә регионнар безгә менә үзләренең шулай милли мәдәни автономия булып оешып, тагын керергә җыеналар. Без әле киңәячәкбез. Һәм әлбәттә инде аларга, бигрәк тә безнең мәктәпләребезгә, аннан менә меңнән артык мәктәп эшләп килә, шушы 34 регионда гына татар телен төрле рәвештә укыта торган, каядыр башлангыч класста, каядыр 3 сәгать атнасына, каядыр теге ял көннәре укыта торган мәктәпләр, каядыр группалар, шуларга менә ярдәм итү күзлегеннән татар мөхитен, татар культурасын, татар традицияләрен белсеннәр. Шушындый дип, менә шушындый безнең татар язучыларыбыз, татар композиторлары, алар теге инде безнең легендар язучыларыбыз да һәм соңгы язучыларыбыз да бар. Һәм инде татар тормышыннан төрле картиналар, татар тормыш, татарларның бәйрәмнәреннән, әйе, күрсәт менә һәм татар киемнәре, боларны инде мәктәпкә дә элеп куярга, классларга да элеп куярга һәм укытучыларга эшләгән вакытта кулланырга мөмкинчелек. Кайбер вакытта алар бит булмыйлар да. Һәм шуның китабын да эшләдек, шушы язучы, шушы шагыйрь, әдипләр, кемнәр алар, нәрсә турында, нинди тормыш юллары дип шушы брошюрасы да бар. Бу инде безнең беренче генә бер генә проект түгел, сез беләсез, без Куян күчтәнәче, анда Әбием сандыгы, анда тагын башка төрле бик күп шундый проектлар эшләдек. Безнең уйлавыбыз буенча, без балаларыбызга, яшьләребезгә тарихны, телне, культураны белү, өйрәнү өчен менә шушындыйрак кызыксындыру проектлар аркылы күзләре белән дә күрсеннәр, укытучыларга да үзләре теге телдән генә сөйләп түгел, ә күрсәтеп тә шушы юнәлештә эшләргә кирәк дип табабыз. Бу проектның 1000 экземплярда эшләдек, без аны таратып бирәбез. Бу пилот формасында. Без аңа ярты өлешен үзебезнең акчабызны тоттык, оешма акчасын дип атыйм инде, үзебез эзләп табып, бер өлешен акчаның грант алдык. Безнең экономика министрлыгы аркылы грант алып, 200 анда 200 мең, әллә зур акчалар түгел, уйламагыз миллионнар дип. 200 мең аннан, 200 меңен үзебез тоттык дип әйтәмме соң инде. Аның күп суммасының күп өлеше инде менә шушы продукцияләрен әзерләү, тиражларын эшләү нигә тотылды. Мы здесь не сами выбирали этих писателей-поэтов, это специально у нас работала комиссия, где-то 17 наших, скажем так, именитых, знаменитых людей, писателей, деятелей культуры. Вот здесь у нас. Перечислите, пожалуйста. Да, Лимон Леронович здесь сидит, мой друг, главный редактор журнала «Безнең мирас», который оказывал очень такую конкретную помощь. Могу сказать, вот Абдулин Рубин Кабирович, ну, не буду должности называть, вы их знаете, Аймет Рамис Киамович, поэт-переводчик, Валиев Разиль Смагилович, Гильманов Галимджан Хамитьянович, Гилязов Искандер Аязович, Гимаев Фарфатович, Загидуллина Дания Фатыховна, Калимулла Рашид Фагимович, Леронов Лимон Леронович, Миннулин Киму Галимович, Новикова Инга Николаевна, Румянцева Мария Владиславовна, Сафина Лейсен, Софийская Игуль Борисовна, Тукаев Марс, Фатыхова Муршида, Хабибулин Сагит. То есть они вот определяли, давали свои оценки, кого нужно в этот перечень включать, поэтов, писателей, для того, чтобы могли вот самых-самых достойных, как на их взгляд, чтобы не просто мы сами решали, не я решал, кого вот, чьи портреты делать и кого раздавать. Вот один из очередных наших проектов, еще раз говорю, если он будет востребован, как всегда мы говорим, нашими регионами, будут их активно использовать. Әгәр дә алар актив рәвештә безнең регионнарда кулланачаклар икән, менә без инде заявкаларын регионнарын җыя башладык. Инде без тагын әзер тагын киләчәктә җитмәгән очракта дип әйтәмме соң инде тагын эшләргә. Һәм ул гына түгел, без мы и дальше будем в таком направлении работать, именно готовить конкретную, значит, продукцию для того, чтобы вот оказать конкретную помощь вот нашим, значит, татарам, которые проживают за пределами нашей республики, для того, чтобы им было в сохранении, изучении традиций, культуры, языка можно было использовать такие наглядные пособия. У нас в планах еще есть Еще есть проекты, у нас их много. Еще раз говорю, вот мы активно будем и сами свои средства вкладывать, мы будем участвовать во всех грантах, какие есть, и на федеральном, и на региональном уровне. В том числе будем активно использовать возможности, есть у нас программа, государственная программа сохранения там, да, традиций, культур наших народов, в том числе татарского народа, и в этой программе будем себя искать, можно ли оттуда тоже какие-то средства. Еще раз говорю, вот наши некоторые проекты, которые мы делали раньше, они направлены на детей в такой, в игровой форме. Я всегда говорю, татарский язык в том числе нужно и обязательно нужно изучать и в игровой форме. Ребенок лучше изучает, когда с ним вот такой в игровой, в красивой форме, когда ему все это преподносишь. Еще могу сказать, подтвердить, что ребенок до 5 лет может и может изучать несколько языков, если с ним заниматься, если ему предлагать интересные, в интересной форме, в интересном виде, а просто там только, значит, через только грамматику давай, давай, изучай, это, наоборот, иногда может вызвать отрицательный эффект, только отвращение, ничего не надо усложнять. От простого к сложному. Только такой путь. Я очень надеюсь, что вот та концепция, которую, кстати, президент утвердил национального образования, подписал, она тоже направлена в этой позиции, чтобы в школах посмотреть эти все учебные программы в сторону облегчения, упрощения, с того, чтобы ребенок входил потихоньку в этот языковое пространство, потом уже полюбил. И сам акцент делать, конечно, на дошкольное образование, в детские садики. Детские садики, оттуда путь к знанию языков. Менә шул кыскача гына шул, шуңа күрә мы посчитали необходимым. Миләүшә ханым, ә сынау рәвешендә бирелдеме инде бу комплект кайсыдыр мәктәпкә? Әллә юкмы әле? Һәм беренче чиратта кайсы регионга китәчәк? Регионнарга әле бирелмәгән ул комплектлар. Хәзерге вакытта без әле заявкалар җыябыз. Кайсы регионда ничә мәктәп, ничә нинди музейларга, нинди бала бакчаларына кирәк менә бу комплектлар. Һәм дә инде Алла бирсә, Алла бирсә, аларга җибәрербез дип уйлыйбыз, ышанабыз шуңа. Һәм ул шулай да булачак. Ә инде менә Илдар Ирекович белән сөйләшкәнчә, иң беренче экземплярны без Ләбиб Леронга бүләк итәргә булдык. Чөнки Ләбиб әфәнде бик зур булышлык итте менә бу комплектны әзерләүдә. Илдар Ирекович, зинһар өчен менә тапшырыгыз. Ләбиб ул икешәр исем белә йөри. Сез аңа исегез китмәсен, яме мин болай дип әйтәм, лимон аның анда дүрт биш исеме бар әле. Калганнарын әйтеп тормыйм. Теге Исторический момент. Рәхмәт. Редакциядә элеп куерсыз дип ышанып калабыз, Ләбиб абый. Һәм дә инде форсаттан файдаланып, зур рәхмәтебезне белдерәсем килә. Менә безнең экспертный советта эшләгән кешеләргә. Илдар Ирекович аларны әйтеп узды. Менә күргәнегезчә, анда Союз писателей, Союз композиторов, Союз художников та булды. Аннан депутатлар да, институтларның директорлары да. Шуңа күрә безнең комплект, ну так скажем, я так думаю, на все 100% удался. И действительно в нем нашли свое место самые знаменательные, самые замечательные люди, которыми должны гордиться наше подрастающее поколение, и мы, в принципе, гордимся. И особые слова благодарности я бы хотела сказать Национальному музею Республики Татарстан, который вот предоставил нам вот такие замечательные репродукции. И вот благодаря кому, и, так скажем, вот мы и получили такие замечательные методические пособия для детей. Я надеюсь, что они будут еще там В рамочку. Уже в регионах сами в рамочку, потому что мы изначально думали, может быть, в рамочку сразу делать, но очень объемно и ну, не могут они так увести, так будет более, да, более комфортно, они сами его так вот красиво сделают и повесят. Еще раз говорю, я просто все время, когда в школу заходил, в наших татарских регионах, одни какие-то художественные, наших писателей нет, а картины какие-то, скажем так, абстрактные, непонятные какие-то картины. А здесь вот можно из нашего быта, из нашей жизни, татарской жизни повесить. Это будет очень наглядно, и все это. Дети будут спрашивать: а что это, чего это, бу кемнең киеме, нәрсә бу, шул. То есть, я думаю, мы, еще раз говорю, если будет он востребован, мы дальше продолжим. И эти проекты дальше, мы все права защитили по поводу вот всей этой продукции, репродукции. Мы дальше их будем больше распространять, ну и еще что-то придумаем. Хорошо, спасибо. Вопросы? Сорауларыгыз, рәхим итегез. В Бизнес онлайна нет вопросов к этой продукции? Иван Скрябин, Бизнес онлайн. А вот, Ильдар Юрьевич, скажите, пожалуйста, а сколько средств все-таки потратили на реализацию этого проекта и каковы источники Сказал же финансирования? Уже. Ну, татарча, видимо, был, я не... Татарча булды, булдымыни? Белмим. Ик белергә кирәк телне, бераз өйрәнергә кирәк. Татар. Татарча мәктәптә укыйм, ләкин бик Молодец. Начар. Молодец. Татарча языгыз анда Бизнес онлайн, русча язып ятасыз анда. Күбрәк укырлар газетагызны. Әйбәтрәк языгыз бераз, теге җүнлерәк әйберләрне. Общая сумма вот всего этого проекта где-то 400 тысяч рублей, 400 там с копейками. Половина суммы, это я говорю, это мы, наши Федерация национальной культурной автономии сама вложила, ну, наши средства, которые за счет... Мы же не бюджетная организация, мы не государственная организация, мы сами средства находим, сами для и существования организации, и поддержки регионов. Мы регионам помогаем не только словами, но и материально, ну, финансово помогаем для проведения различных мероприятий, конкурсов, фестивалей там, и так далее, для открытия сайтов там, и тому подобное. Но они, конечно, не миллионы, не миллиарды, там, не, но все равно для них это очень серьезная поддержка. То есть вот 400 тысяч рублей, половина это грант Министерства экономики Республики Татарстан, который он объявляет на разные проекты ежегодно, и половина вот наши средства. Но вы знаете, что при нашей поддержке Министерства культуры, за что им огромное спасибо, это президент поддержал тогда несколько лет уже, мы сколько в этом году? С 2012 года. С 2012 года через Министерство культуры всем национально-культурным автономиям по их заявкам, участвуя в грантовом конкурсе, они получают гранты. И это очень здорово. 5 миллионов рублей ежегодно разыгрывается между организациями. Для них это существенная, хорошая поддержка. Кто-то 300 тысяч, кто-то 500 тысяч получает. Но это часть, да, на конкурсной основе, под конкретный проект, специально из комиссии. Не просто так там Министерство культуры захотело, не захотело. Аерым бер комиссия утыра, шул комиссиядә әгъзалары билгелиләр, нинди проектлар кызыклы, баллар куялар, шул баллар нигезендә алар отып, и они заодно потом приходят к своим региональным властям, говорят: вот видите, Татарстан вот через этот грант поддержал нас, вот мы такой проект реализуем, дайте нам тоже со стороны региональных властей. И многие таким образом и через региональные власти получают средства на различные наши. Очень интересные проекты есть. Я сейчас не буду, мы, наверное, еще отдельно тоже А проведем. больше, По итогам у нас сейчас этим закончится этого года грант. Мы подведем итоги, вам тоже покажем, как в регионах вот эти гранты и как они реализованы, под какие проекты тоже можем показать. У нас Сорауыгыз бар? информация полностью есть, мы собираем Бар. эту информацию. Шәһри Казан, Йылдыз Шәрәпова. Ә бу эш вакыт ягыннан ничек күпме эшләнде менә? Күпме вакыт аралыгында? Без ничә, бер Январь аеннан башлап. Ну, Июньгә хәтле. Кайдыр бер 4-5 ай инде. Башта менә оештыру эшләре, комиссияләр, ниләр, ничек анда шушы эксперт советларын төзеп, карап, анда тәкъдимнәр күп булды инде алар теге. Ләкин менә без шушы оптималь рәвештә үзебезнең мөмкинчелегебездән чыгып, шушылай шушындый вариантка килдек дип әйтәсе килә. Тагын бер әйтәм, безнең әле проектларыбыз күп, кызык кызыклы фикерләребез бар. Менә тагын бер тапкыр әйтәм, телгә, гореф-гадәтләргә кызыксындыру уята торган, кызыксындыра торган ниләр кирәк безгә, күбрәк проектлар шундыйрак менә. Күрсәтә ала торган, теге тотып карый торган дип әйтәм, инде таратырга, теге болай хәзер бит инде аларга әйдә әйбәт булыгыз, Телне өйрәнегез, гореф-гадәт саклагыз дип кенә алай лекция укып кына барып булмый. Менә без бит мы каждый год даже собираем, вот у нас две смены, языковые смены у нас закончилось. 180 детей с центром ИДЕЛЬ, с Министерством по делам молодежи, давнишние проекты. 180 раз один языковой лагерь был, и еще на 60 детей еще один лагерь мы сделали. То есть 240 детей. Это мы вот, по сути дела, общественная организация, мы, находя возможности, тут грант, там, тут на бюджет где-то зашли, там на летнюю программу сделали, провели. Вот сейчас только закончилась актив тюркской молодежи. Мы тоже хотим, чтобы Центр Казань был именно организовывал, да, татар. Сейчас проведем актив, скажем так, молодежных лидеров татарских, которые за пределами Татарстана. Актив детских, даже детских организаций, там, детей проведем в ближайшее время. Еще у нас две, вот таких два будет события. Ильдар Ирекович, вернемся к вопросу, вот в какой срок был реализован проект, потому что по-русски это не прозвучало, пожалуйста. Мы его начали с января где-то месяца, и вот летом мы его завершили, то есть, ну, такой 4-5 месяцев получается такой срок, который нам позволил вот выйти на уже на конечную продукцию. Основной объем это, конечно, видите, это типографские объемы, все это надо сделать, все это, ну. Вопросы? Сораулар Татарстан бармы? Журналы, Фәридә Ахметзянова. Минем шундый соравым бар. Беренчедән, бу бик матур, зур эш булып чыккан. Чыннан да, менә мин элек үзем укытучы булып эшләгән кеше. Бу әйберләр именно теге рус телле балаларга татар телен өйрәтү Татарстанда ул күрсәтмә әсбаплар җитми иде. Бу бик матур эш булган. Минем соравым шундый. Татарстан Мәгариф министрлыгы белән сезнең уртак проектларыгыз бармы? Теге Крылов мәсәлендәге шикелле берегез бер якка, икенчегез икенче якка түгелме? Менә эш ничек оештырылган бу яктан? Именно нәкъ менә шушы күрсәтмә Мин әсбаплар буенча. Беренчедән, федераль милли мәдәни автономиянең без эшлибез читтәге Татарстаннан читтәге оешмалар белән. Ул безнең мин без Татарстан эчендәге мәктәпләр оешмалар белән эшләмибез. Безнең ул бурычыбыз түгел. Ләкин без мәгариф министрлыгы белән нык тыгыз элемтәдә, тыгыз элемтәдә. Безнең уртак проектларыбыз да бар. Менә без берничә ел элек бик күпләп тараттык Татар теле күңелем теле дигән пособие дип атыйм инде мин аны. Өч телдә алып барыла торган, рус телендә, инглиз телендә, татар телендә. Ул безнең бер өлешен гранттан алдык, әйе, бер өлешен, рәхмәт, президент бирде. Хәтта без ул китапларны үзебез менә акчаларын табып, оештырып, чыгарттырып, яртысын мәгариф министрлыгына да бирдек. Сез инде таратып бирегез, безнең алар бит безгә караганда да мәктәп мәгариф Әйе, әйе. Белән нык элемтәдә эшлиләр, таратып бир, алар аркылы да таратып бирелде бөтен читтәге яшәгән татар мәктәпләренә. Шуңа күрә без алар белән нык тыгыз элемтәдә, күп кенә әйтәм, проектларыбыз бергә эшлибез. Шуңа күрә Рәхмәт. Хәтта бергә дә чыгабыз без. Менә мәгариф министрлыгының бик әйбәт программалары бар, читкә чыгып, менә анда Удмуртиягә, Ульяновскийга, башка регионнарга чыгып, без алар чыккан вакытта без дә бергә чыгабыз һәм андагы җирле татар оешмаларының булган бигрәк тә мәгариф юнәлешендәге проблемаларын бергәләп хәл итәргә тырышабыз дип әйтәсе килә. Татарстандагы мәктәпләргә таратылмаячак бу. Мин анысын аңлыйм. Теге мәгариф министрлыгы бит инде шулай ук читтәге мәктәпләр белән эшли. Менә шул яктан элемтәләр Шул ул юнәлештә без алар белән тыгыз элемтәдә. Ә инде Татарстандагы мәктәпләргә, ну, эшләс. Анда безнең мәгариф министрлыгы бар, районнар бар. Эшләрләр дип ышанам инде. Менә аларга да Бу им тоже әйберләр даем, им бик тоже матур даем, булган, им конечно. тоже даем какой-то сигнал, смотрите, есть же возможность, сделайте, то есть. Но наша главная задача вот там, там, там. Им тяжелее намного. Здесь есть и министерство, и администрация, и, скажем так, и программы, и республиканские, и так далее. А у них ничего, а там ничего нету, никаких ни программ, никто им там не бросается помогать, там, скажем так. Сораулар бармы тагын? Пожалуйста. Ильдар Юрьевич, ну так уж получается, что это одна из ваших первых конференций, пресс-конференций в статусе избранного депутата. Вот скажите, какие приоритеты, задачи ставятся депутатам Госдумы от Татарстана на новый срок и как они затрагивают развитие национального образования? Это так и думал, что вы какой-то там уведете от темы. Ну, это всех интересует, поэтому ждем ответа. Я вам все открывать не буду, пока раскрывать, но вы знаете, что у нас мы очень сильно увеличили, ну как, мы увеличили количество депутатов Государственной Думы, представляющих интересы Республики Татарстан, по нашим просчетам 16, 6 одномандатников и 10 списочников. То есть вот в таком пока режиме, но это решение не окончательно. По моей информации, в пятницу будет решение ЦИКа, которое окончательно утвердит, подтвердит результаты. И уже к концу недели уже практически пройдут первые там, и вот по крайней мере у Единой России и заседания и Генерального и Высшего Советов. Возможно, будет уже к концу недели и собрание фракций, уже будет определенный, скажем так, руководители фракции, заместители и так далее. И буквально на той неделе уже будет определен, какие комитеты будут, сколько у Единой России, сколько у других партий, там, и исходя из этого мандаты. И уже в начале октября будет первое заседание Государственной Думы. Мы примерно со своими коллегами уже сориентировались, кто в каких комитетах будет работать. Наша задача закрепиться на тех комитетах, которые очень важны и для республики. Раз. И второе, исходя из профессиональных возможностей наших коллег, кто в какой теме занимается, я сам пока обозначил также комитет по образованию, считая одной из самых таких важных наших комитетов, где мы должны наши интересы защищать, в том числе и изучение родных языков. Есть там еще над чем работать. Есть над чем работать. Я вот говорил, и могу сейчас говорить, может быть, впервые говорю об этом, о том, что вы же знаете, что много было и обращений, и заявлений по поводу желания сдавать госэкзамены на родном языке. Я тогда говорил, но не публично говорил просто. У меня, в принципе, и такой законопроект готов. О том, чтобы дать право, чтобы было у ученика, у гражданина право сдавать один экзаменов, например, на родном языке. Право. Но вы же знаете, что там есть, и в закон так гласит о том, что исходя из возможностей системы образования, готова ли школа у этого ребенка принять экзамен. Возможно, этот закон может быть и принять, но для того, чтобы он реально работал, а не просто был как формальный закон, нужно, чтобы были соответствующие и КИМы, измерительные механизмы, и чтобы школа была готова. И это же не только по татарскому языку будет касаться, это всех языков будет касаться. А готова ли наша система? Она на сегодняшний день, к сожалению, если даже мы эту норму примем, она не готова сегодня принять у детей наш экзамен. Мы просто только будем только судиться, кто-то подаст суд, вот моего ребенка не принимают на... То есть закон позволяет на родном языке, а наша система образования не готова принять к этим экзаменам. Вот надо нам сделать так, чтобы мы подготовили нашу систему образования, всю необходимую материалы, документы для того, чтобы можно было это право ребенка использовать. Если вот это мы добьемся, то можно будет и завтра же принять этот закон, и право появится у ребенка сдавать или не сдавать экзамен на родном языке. А такое право, я уверен, должен быть. Право должно быть. Будет он сдавать, не будет он сдавать, это уже право ребенка. Но такое право должно быть. Но для того, чтобы, еще раз говорю, реализовать это право, наша система образования должна быть готова. Там не просто так принял закон, и завтра же вот пошел я. Так не так, к сожалению, скажем так. Вот я об этом хотел сказать, потому что много споров по этому поводу. Меня ругают постоянно, говорят, ну как же так, когда ты там примешь закон. Еще раз говорю, Я готов, у меня это все даже есть, мы это даже обсуждали с Министерством образования Российской Федерации, но вот именно уперлись вот в эту позицию, что сама система образования пока не готова завтра же вот реализовать нормы этого закона. Это будет просто пустой. Планов у республики очень много. Сейчас грамотно расставить по всем позициям наших депутатов, добиться того, чтобы они не были там в этих комитетах последними людьми, извиняюсь, в том числе, я уж так сказал под людьми, а попытаться нам, чтобы каких-то ведущих ролях были. У нас очень много профессионалов по каждому направлению, будь то сельское хозяйство, будь то образование, будь то, я не знаю, там финансы, экономика. У нас достойные специалисты, не хуже других, поэтому вот сейчас правильно, правильно вот так расставить и затем уже начать, скажем так, целенаправленную работу так, как мы работали в тех созывах для республики, защищая, отстаивая интересы республики. Вопросы? Рәхим итегез. Илдар әфәнде, менә сез бу яңа думага сайлангач, милли мөхтәрияттән китә дигән сүзләр дә йөри. Җитәкчесе булмый инде. Комитетларда эш күп булгач, ну, шундый сүзләр журналистлар арасында да сорарга да әйттеләр Илдар әфәнденең үзеннән сорагыз, сорагыз әле. Мөхтәрият эшчәнлеген шул килеш алып барачак микән яңа думага сайлангач дип. Беркая да китми, кая китсен инде ул мөхтәрият. Беркем дә атлыгып тормый әле менә алырга дип. Ягъни Юк, юк, ул бит инде без бит конференция тарафыннан сайланып куябыз. Мин ничек инде, мин китеп бардым дип алай булмый. Әгәр дә инде ниндидер теге башка юнәлештәге эшләр эшләү белән теге республика башка юнәлештә җибәрергә эшләрне тырыш юнәлешләр булса, бәлки шул очракта гына бергәләп җыелып киңәш киңәшеп ничек итеп алга таба эшне алып барабыз дигән булыр. Ләкин минем исәп эшләргә, анда чөнки эшлисе эшләр күп. Без мөхтәриятне җәелдерергә дә җыенабыз, әйтәм бит, тагын берничә регион керергә тора. Мин саныйм, я считаю, что вот формат организационной организации деятельности как в виде национально-культурных автономий, он намного сегодня привлекательный, потому что у него есть инструмент, законодательные инструменты возможности реализации своих возможностей. То есть это законные организации, закон. У него есть возможность и претендовать на какие-то и государственную поддержку, и на грантовую поддержку. У него есть возможность самим делать вот такие пособия и учебники и так далее. У других организаций таких возможностей нет. Нету. И потом у него есть в любом регионе государственные муниципальные органы, они взаимодействуют именно с такими вот, скажем так, организациями. У них есть права, полномочия. Я бы очень хотел, чтобы мы вот эту возможность такую и в регионах использовали более активно вот через этот формат. Но это не значит, что нужно какие-то иные организации там закрывать или там. Ни в коем случае. Всем работы хватит. Если еще больше будет татарских организаций, я только за. Единственное, чтобы это мы вот не устраивали, когда в регионах кто главней, кто что, особенно когда перед государственными органами нужно какую-то единую позицию. Вот тут мы должны сразу все, независимо какие организации, вместе объединяться. И вот, а мы вот видим все вот так, такое решение. Давайте нас, вот этого нужно добиться. Һәм икенче сорау, сез бит әле 2 ел элекме соң инде, 2 ел дәвамындамы спорт комитетында эшләдегез, әйе бит? Һәм менә мөхтәрият җитәкчесе буларак сезгә менә милли мәсьәләләрне күбрәк, милли мәсьәлә белән күбрәк шөгыльләнү урынлырак булыр дип уйламыйсызмы алга таба? 2 ел элек спорт комитетында эшләдегез, ялгышмасам, әйе бит? Юк. Спорт комитетында булдыгыз бит сез? Юк, юк. Мин бу соңгы созывта 5 ел буена мин мәгариф комитеты әгъзасы. Шуңа күрә монысы бер. Аңа кадәр алдагы созывларда, әйе, мин спорт һәм яшьләр комитетында эшләдем. Ага. Менә шуңа күрә алга таба милли мәсьәләләр белән күбрәк шөгыльләнү урынлырак булыр дип уйламыйсызмы? Сезгә нәкъ менә милли мәсьәләләргә басым ясарга. Илдар Рифкович, Мәгариф мәгариф системасыннан да системасыннарак та кирәклерәк милли мәсьәләләр өчен башка комитет юк. Ул милли мәсьәләләр комитетында анда теге күбрәк сөйләшеп кенә утыралар теге дөнья турында гына, сәясәт турында. Анда конкрет законнар менә ачып карагыз анда. Шушы соңгы елларда, соңгы 5 елда нин күпме закон кабул ителгән милли э, комитет тарафы мәсьәләләрдә анда юк, юк дәрәҗәсендә. Берәү дә юк хәтта, по-моему. Шуңа күрә э, мин саныйм һәм дөрес дип саныйм, безнең республика җитәкчеләре дә шулай дип саный. Менә безнең өчен шушы милли бигрәк тә э, телләр буенча безнең иң зур проблемабыз телне саклап калу бүгенге көндә. Тел безнең җырыбыз, без җырларыбыз да, биербез дә, э, башкасын да булыр. Менә мин бер мисал китерәм. Без берничә ел элек барган идек э, Шотландиягә, шундагы ничек икән анда теге милли мәсьәләләр дип алып бардылар инде. Бу Мәскәү министрлыгы алып барды. Шотландия, Уэльс ниләрен карадык ничек итеп. Шотландияләрнең менә юбкалары да бар, җырлап чыгып та җырлыйлар. Ләкин шотланд теле, ә ул булган һәм ул инглиз теленнән аерыла, ул юк. Җыламыйлар гына болар. Менә биибез дә ди, җырлыйбыз да ди. Ә тел юк. Хәзер шундый көч куеп, ниндидер программалар уйлап чыгарып яталар. Теге телне белгән кешеләрне җыеп, телне кире кайтарып маташалар. Но яшьләр э, Нәрсә әйтим соң инде? Киткәннәр яшьләргә бөтенләй теге э, кирәк тә түгел дип әйтеп әйтмим. Белмиләр дә, кызыксынмыйлар да һәм юк та. Менә җыры да бар, биюләре дә чыгып бииләр теге, нәрсә сараларның анда теге. Юбка да киеп йөриләр. Ә тел юк. Ә? Әйе, 17 17 елга кадәр әле килешүебез бар. 17 ел тусын, көн булсын, аннан соң күрербез. Мәгариф 17 журналы. елның көзенә кадәр безнең килешү төзелгән, шуңа кадәр була. Соравыгыз бар иде Мәгариф журналы, әйеме? Әй, рәхим итегез, микрофонга, микрофонга. Микрофонга рәхим итегез. Трансляциядә ишетелми чөнки. Менә э, бик күркәм эш белән шөгыльләнәсез. Э, минемчә, һәм регионнарда, һәм республикабызда халык бу күркәм эш өчен рәхмәтле булырга тиештер. Ләкин менә телләрне чит регионнарда саклау ул бик кирәкле шәй. Менә сез кузгалттыгыз имтиханнарны татар телендә тапшыру хокукы бирү мәсьәләләрен күтәреп чыгарга һәм шуны хәл итү юнәлешендә алда эшчәнлек алып барачакмын дидегез, әйеме? Сезнең менә депутат буларак бер нәрсәгә игътибарыгызны юнәлтәсем килә. Әйе, чит регионнарда Телләрне саклау бик күркәм. Ләкин менә быел төп дәүләт имтиханын 9 сыйныфта дәүләт йомгаклау аттестация кысаларында төп дәүләт имтиханын әйеме күздә тотыла татар теленнән тыш предметлар татар телендә тапшыру хокукы бирелде. Ләкин менә бердәнбер бары тик татар мәктәпләре генә булган Әтнә районыннан да бер генә дә теләк белдерүче булмаган. Бу безнең үзебезнең республика эчендә, беләсезме? Ул шундый менә теге игътибар юнәлтелергә тиеш момент. Тугызынчы сыйныфта аерым татар теленнән гайре предметлардан татар телендә имтихан тапшырмаган бала, баланы дәүләт ЕГЭ, бердәм республика дәүләт имтиханын тапшыруга әзерләүнең мәгънәсе дә юк дип саныйм мин. Шуңа күрә име башлангычлардан башлап, олимпиада булмасын, дәүләт ой, мониторинг тикшеренүләре булмасын башка предметлардан, балаларга татар телендә тапшыру мөмкинчелеген булдыру зарур. Менә шушы мөһим бер моментка, ул быелгы мәгълүмат, игътибар юнәлтсәгез иде, әйме, чит регион ул бик күркәм, ләкин үзебезнең республикада да шундый аянычлы моментлар бар. Чип-чиста татар районы, барлык мәктәпләр дә татар мәктәпләре Әтнәдә. Мөнәсәбәтегез шуңа. Әлбәттә, моңа да игътибар итергә кирәк, ләкин без бит э, ничектер мин э, Татарстанда да бу мәсьәлә белән шөгыльләнмәскә кирәк дип әйтмәдем. Безнең э, бурычыбыз конкрет без проект аркылы күрсәттек, без читтә яшәгән татарларга күрсәткән проектыбыз дип сөйләштек. Шуңа күрә игътибар күбрәк шуңа бирелде. Әлбәттә, Татар районнарында да, башкаларда да сез әйткән фикер буенча эшләргә кирәк. Ата-аналар белән дә эшләргә кирәк. Чөнки безнең күп җирдә әле, менә безнең ни өчен кайбер җирләрдә, шул ук читтә дә бу татар телен өйрәнә торган укыту программалары кабул ителми. Безнең хәзер мәгариф законы нигезендә дә мәктәп нинди укыту программасын алырга тели, үзе хәл итә. Укыту программасын билгели, укыту программасын кабул итә һәм шуның буенча эшли. Һәм кызганычка каршы, безнең шундый нәрсә бар, ата-аналар бергә җыелалар да, мәктәп белән бергә, ә нәрсәгә кирәк безгә татар телен өйрәтә торган укыту программасы? Кирәкми безгә. Әйдәгез, без менә күбрәк фәлән анда яки чит телләрен укыта торган программа белән эшлибез дип кабул итәләр. Һәм алар закон ягыннан алар, нәрсә әйтим соң инде, дөрес һәм безнең аларга теге менә бу бигрәк тә читтә ниләрдә бик нык күренелә. Ә инде бездә әлбәттә Татарстанда безнең бар дәүләт программалары, безнең бар законнарыбыз, безнең бар монда конституциябез, безнең бар министрлыклар. Просто бу мәсьәләгә күбрәк игътибар бирергә кирәк һәм бу мәсьәләне кулдан ычкындырмыйча теге, ничек әйтим соң инде, алып барырга кирәк һәм Мәктәпләрнең үзләренә генә сез инде менә теләсә нишләгез, теләсә нинди программа укыгыз дип кенә алай калдырырга кирәкми. Әгәр дә шулай калдырабыз икән, менә шулай була. Шуңа күрә игътибар итәргә әзер, игътибар итәчәкбез. Әтнә ул минем район, сайлау буенча, округы буенча. Мин обязательно Әтнәдә шулай ук мәктәп директорлары белән дә һәм мәгариф системасы белән дә бу мәсьәләне күтәрәм. Рәхмәт. Һәм соңгы сорау, последний вопрос, пожалуйста. Газета «События недели», здравствуйте. Позвольте, Эльдар Эрикович, уточнение по поводу ЕГЭ на татарском языке. Как вы думаете, сколько времени может потребоваться на модернизацию системы и в каком году уже реально дети смогут сдавать ЕГЭ на татарском? Есть ли подобная практика в других регионах или же Татарстан будет опять Нет, никакой практики нет. И я не говорил о том, что вот завтра там будем сдавать ЕГЭ на... Я сказал о том, что очень много обращений по поводу того, что и не только от граждан, но в том числе от наших там, деятелей культуры и так далее, и депутатов, говорю, давайте примите закон, который дает возможность сдавать экзамен на родном языке. Я говорю, что такой законопроект у меня, например, он готов, он есть. Мы его обсуждали, который давал бы право, не обязывал бы, а давал бы право ученику, гражданину сдавать экзамен, да, на родном языке. У него должно быть такое право. Должно быть. Нет у него такого права экзамена, значит. Такое право есть, но для того, чтобы это право реализовать, там же у нас есть всегда написано, что исходя из возможностей системы образования. Откройте, посмотрите закон. Вот, вот для того, чтобы его реализовать, нужны все, нужны и контроль измерителем, и КИМы, нужны там и так далее, и так далее, все нормативные правовые вещи. И это будет, если закон будет принят, он будет касаться не только татарского языка. Мы же не можем только отдельно на федеральном уровне принять закон, который дает право, но все, это будет всех языков касаться, которые есть в системе образования, их более, по-моему, более 50 языков у нас в системе образования. Но никто не готов. Вот нужно сначала вот эту, все, это, все эти вещи, я считаю, надо готовить, к этому идти, и через эти нормативные документы и через федеральный закон потом дать возможность. Когда это будет, что это будет, я сейчас не готов сказать. Но я сторонник того, чтобы и федеральным законом закрепить право у ребенка, значит, сдавать экзамен на родном языке. Право. Сораулар калдымы тагын? Бармы сораулар? Вопросы есть? Тогда завершаем нашу пресс-конференцию. Ышанып калабыз инде менә беренче мәктәпкә сез урнаштыргач, ниндидер презентация кебек әйбер төшереп, бәлки видео безгә дә күрсәтерсез. Татарстан мәктәпләре дә кызыксын иде дип ышанып калабыз. Рәхмәт килүегез өчен. Рәхмәт, коллегалар, уңышлы эш көннәре барыгызга. Спасибо.